Айрат, менә хәзер Марат, сен безгә теләсәң инде үзең язган җырларны, яисә аранжировка ясаган җырларны уйнаячаксың, әйме? Берничә нотаны гына бир безгә. Мин белгәнмен. Кайсы без акыллырак икән, кайсы без өлгеррәк икән? Аның белән. Без хәзер тикшерербез. Кем башлый, Гөлназ? Тукта, кем башлый? Марат башлый. Yok, ol oyunu anlar нәрсә эшләргә кирәк. Анам без менә син беләсең, пиң дияргә тиешсең тизрәк кенә. Син пиң диярсең, мин әйтәм, короче, давай. Қолны күтәрәбез. Давай, айда. Китек. Гомердә нигә үтә. Гөлназ, пиң дип тор. Тукта, мин сиңа карап ничектер нитеп киттем. Буталып киттем. Мен Ришат Тухатуллин түгел ичә. Давай. Әйе. Җир белән күк арасы. Киттекме? Тукта, мин тукта, җыелыйм әле. Айратны уйлап хәзер. Киттек. Бөгелә талым, бөгелә. Дальше белмим. Бергә бер. Кирәк тә түгел, насыл җырлама бит. Я былай гына әйтәм. Бергә бер. Давай. Эй!